Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 29 октябрьгә туры килгән җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Нәрсә ул моң дигән сорауга бер сүз белән генә җавап биреп булмыйдыр. Ләкин моң ул һәрбер татарның күңел төпкелендә, бәгырендә, аның канында диләр белгечләр. Дөнья гизгән, бихисап дәүләтләр тоткан татарга җыр-моң гомер бакый яшәргә көч биргән, тормыш кыйласын дөрестләгән, ичке дөньясын чистарткан, рухын ныгыткан. Шуңа да бездә үзе җырламаган яки җыр-моңга мөкиббән китмәгән кеше юк дәрәҗәсендә. Бүген без студиягә үзенең җырлары белән күпләрне әсир иткән, елаткан иң мулы җырчыларыбызның берсен чакырдык. Сиринә Фәнис кызы Зәйнетдинова 1984 елның 8 гыйнварында Татарстанның Нурлат шәһәрендә дөньяга килгән. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан мәдәният һәм сәнгать институтының вокал факультетына укырга керә. Венера Ганиева классында белем ала. Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивалендә 2нче дәрәҗә, татар моңы телевизион конкурста 1нче дәрәҗә дипломнарга ия була. 2011 елдан Казан шәһәре филармониясендә эшли башлый. Репертуары күбесенчә халык җырларына нигезләнгән. Татарстанның ат казанган артисты Хәләл Җефете Айрат белән бер кыз үстерәләр. Хайырлы көн, Сирина ханым. Хайырлы иртәләр, матур җомга иртәләре булсын. Менә безнең халыкта хәсрәте аз елар, хәсрәте күп көләр яки җылар дип әйтәләр. Шул сүз белән килешәсезме? Һәр кешенең күңел халәте төрле булаймы? Әмма ләкин күпмедә процент килешәм сезнең белән. Әгәр дә инде иртә торып орта бит инде безнең әгәр кичтән без борчулар белән ятабыз икән, үзебезнең ниятебез иртән торгач төпле аякларыбыз белән басып, ният белән торсак, Аллага шөкер дип торсак, яхшы уйлар белән уянсак, инде ул бар да әйбәт дип уйлыйм мин. Гел яхшыга ярар кирәк. Яхшылык турында уйларга кирәк. Яхшылык турында уйларга кирәк. Безнең татар халкында тагын бер әйтем бар әле. Шундый моңлы бала инде бу диләр име, бәхетле йөрәгенә булсын дип әйтәләр. Менә моң һәм бәхет бу очракта сез ничек уйлыйсыз менә? Миңа инде бәләкәйдән әйтеп киләләр, яме беләсезме ничек? Алла, балам, бигрәк син моңлы инде, бәхетең генә була күрсәт. Менә ул татарда әйтелгән сүз әйе. Әйе, татарда аны әйтәләр. Авылдан, әби-бабайлардан килгән әйтем инде дип әйтәсе килә. Мин менә әгәр дә миңа шулай дип әйткәннәр, кеше бит инде күңеле сеңдерә, мин моңлы дип әйтәләр, бәхетем булыр микән дигән уйларда. Уй керә кешегә, әйме? Керә, әйе. Әгәр дә инде мин бәхетле, бәхетем булачак дип үзеңә әйтәсең икән, максат итеп куясың икән, бәхет төрлечә бит ул. Бәхет ул туган ягыңны ярату, әтиәнеңне ярату, һәр нәрсәнең тәмен татып яшәү бәхет дип уйлыйм мин. Әгәр дә инде күңелеңдә моңсу икән, рәхәтләндереп моңлы җырыңны җырлап куй. Рәхәтләндереп әтиәнең хәлен белеп ал. Рәхәтләндереп коллегаларың белән аралашып ал. Берәр матур хикәя, берәр матур шигырь укып алсаң, дөрестән дә күңелең паклана, рәхәтләнеп рухи азык аласың. Шулай да менә безнең карап утыручылар бүген әйтергә мөмкин дә инде. Шундый моңлы бала, шундый матур җырлаучы кыз нинди гаиләдә үсте икән дип. Тамашачыларга сөйләп китсәгез иде кысача. Рәхмәт. Мондай сорауны мин бик яратам, чөнки дөрестән дә анда шушы сорауга җавап кайтарганда мин туган ягыма кагылам. Дөрестән дә миңа ул моң шишмә менә үземнең әти-әниемнән күчкән дип әйтәсем килә. Алар икесе дә Үрнәк авылыннан, Нурлат районы Үрнәк авылында туып үскәннәр. Шушы Үрнәк авылы шишмәләре, ашап үскән җиләк җимешләре дип әйттем мин дә. Әти-әниемә икесенә дә моң иңдергән, алар белән миңа кан белән күчкән дип әйтәсем килә. Дөрестән дә моң бит кай вакытны җырлыйм да, Сирина, син менә шундый итеп җырлыйсың, менә синең бурмаларың матур, ничек син аларны өйрәндең дип әйтәләр. Мин аларны өйрәнмәдем, махсус ул миңа Аллаһ Тәгалә белән әти-әнием аша иңдерелгән дип әйтәсе килә инде. Инде тавышны камилләштерү, аның өстендә эшләү, менә ул инде без үзебезнең укыганда камилләштерәбез тавышны. Профессиональ рәвештә. Әйе, әлбәттә. Ул бит безнең тавыш ачык аваз белән җырлыйбыз, әйме менә киңәйтеп, инде камилләштергәч ул гомумән шундый матур, зауклы тавыш булып чыга дип әйтәсе килә инде. Сезне яратучы тамашачылар, сезне ешрак ишетәселәр килә.
Бу теге тансыклар өчен шулай эшләнәбезне. Тансыкласыннар, мине яратсыннар, көтеп алсыннар дип, әллә җырчы карьерасының икенче планда калуы белән атыламы? Карьера белән мин бик аның хәтлек менә карьера дип эшли торган артистларның берсе түгел. Минем өчен беренче ул гаиләм, үземнең төп эшем. Мин Казан шәһәр филармониясендә солистка булып эшлим. Инде һәр 10 ел дәверендә булып киткән икән инде. Субханалла, вакыт бара икән. Бу ел апрельдә 10 ел булып киткән. Субханалла. Менә җырларга күңелем ничек менә куша, шулай клибында төшәм, җырларымны шуны хәтлек сайлыйм, мәгънәле булсын дим, тормышчан булсын дим. Тамашачы үз итеп тыңласын, үз итеп кабул итсен һәм мәхәббәтләрен шул матур җырлар аша миңа уятасы килә инде. Репертуарны бик нык итеп, четерекләп сайлыйм инде мин. Шуңа күрә карьера әкрен генә бит әле бәләкәй баскычлар белән булса да, үз юлым белән, үземнең моңлы җырларым белән, үз тамашачым бар, Аллага шөкер, үз тыңлаучыларым бар. Миңа калса, дөрес юлдан барамдыр дип уйлыйм. Шулай булсын. Яшерен батырым түгел, менә карьера дип әйтәбез инде җырчы, сәхнә карьерасы күп артистларның шәхси тормышларын боза. Без аны телевизорда күреп торабыз. Балалары белән, ирләре белән, әти-әниләре белән мөнәсәбәтләр бозыла. Менә ул яктан сезнең кызыгыз белән мөнәсәбәтләр ничек? Бердән бер кызыгыз бар, име? Ул да сезгә менә миңа әз вакыт калдырасыз, әни, мине әби бабай янында үстердегез баштарак дип әйтмим. Менә шундый үпкә сүзләр ишетмисезме үзегез? Гомумән, кызым Эльвинам ул яктан бик бәләкәйдән менә без инде мин Казанга укып бетерергә килдем әйме. Декрет отпускысыннан соң укып бетердем, Аллага шөкер, инде белемне булдым. Һәм ул дәвердә ул үзенә күрә шуның хәтлек үз-үзенә уен табып, үз-үзенә һөнәр табып, мәктәптә укыганда да, балалар бакчасында да ул шундый үзенчәлекле бала булып үсте, ул гомумән күрмәде. Ул әнисе өйдә юк икән, ул нәрсә беләндер эшли, нәрсә. Шулай итеп, булырга тиеш дип кабул итте. Бер кашан әйтмәде, тәнкыйтьләмәде, сөенеп минем өчен һәрвакыт бүгенгә кадәр ул минем дустым. Без аның белән капма-каршы утырып, чәй эчкәндә, бергә ашарга пешерәбез. Чәй эчкәндә нәрсәләр генә сөйләшеп бетермибез. Уртага салып сөйләрдә, менә шын зур олы кешеләр кебек сөйләшеп бетерәбез. Субханалла, шулай булсын, Алла Тәгалә шулай булсын. Бу урында без менә сезнең кызыгыз белән сәхнәдә җырлаган бер җырны тыңлап китик әле. Әйдәгез. Әнием дип уйласам да, дөньяларым яктыра. Куенына сарылам да, кояш кенеләшеп тора. Минем өчен иң гүзәл ул бар дөнья гөлләреннән. Балам дип яратып дәшсә, балтама телләреннән. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Кызым, сез? Кызым, мин бит әйтеп өлгермәдем. Бәхетсезлек артыннан сине олы бәхет көтә дип әйтмәкче идем. Син бит хәзерге вакытта бик бәхетле. Шулаймы? Мин бик бәхетле. Рәхмәт. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле
Кызыгызның менә шулай итеп сәхнәдә үзегез белән җырлау әлбәттә күңелле хәл. Аңлашуы, күзгә күз карап аңлашуы, әни дип эндәшүе. Аның шулай да менә күп кешеләр үзләренең изләреннән җибәрәселәр килми балалар. Укытучы кеше итәсе килми баласын, җырчы кеше бигрәк тә инде җырчы итәсе килми. Үзегезнең Илгинның җырчы булуын теләр идегез, мәгәр дә ул бит булам дигән чакта. Әйтеп китүемчә бик сәләтле бала. Җырга да, биюгә дә, Аңа да күчкән иде. аңа да күчкән. Аннарда да бар ул сәләттә, аның тавышы да бар, үзенчәлекле шундый матур гына. Җырчы аның хыялында бәләкәй вакытта, бер 5-нче, 4-нче сыйныфларда укыганда, ул бик шунхатлык омтылып, мин әни җырчы булам. Әни мин синең кебек җырчы булам диядер, әйме. Хәзер инде 9-нчы сыйныфларга күчкәчтен, аның фикере җитлекте, ул хәзер миңа чөнки миңа әйтеп киләдерим. Кызым, менә җырчы, әгәр сиңа сәләтең бар икән, җырчы булып була һәр хәлдә. Аерым бер сәләт, башкалардан бер, әйе, ул әгәр сәләт ул сиңдә бар икән, ул талант. Әйме, ул бит инде менә Аллаһ Тәгалә безгә алып, кына менә шулай иттереп, бөтенесенә дә бирелмәгән бит инде, рәттән бирелми торган. Әйбер, шуңа күрә үзеңә бер кирәкле тормыш юлында гел синең белән бара торган һөнәр кирәк. Җыр сәхнә ул без менә матур булып, бизәнеп, матур күлмәкләр киеп, тамашачы алдына чыгабыз бит инде бит. Нәрсә булса да елмаябыз. Чөнки без тамашачыга бар тик шатлык кына китерергә, бит, бәйрәм итер өчен, күңелләрендә үзебезнең моңлы җырларыбыз белән сөендерер өчен. Аның арты бик тә җиңел түгел. Артист тормышы ул җиңелдән түгел. Инде кабат Илвинага килгәндә, ул әйтә, мин үзем артист буласын аның бик тә артист җырчы дип күрәм мин аны. Ул сәхнәдә янып, балкып тора. Аның ул менә тәнендә, ул менә һәрбер харизмасы җанып тора ул. Мин әйтеп кенә бит инде булмый ул. Барыбер менә үзең буласы һөнәрең, буласы язмышың, үзеңнең сәхнәдә буласың икән, ярып керә инде ул. Барып артист буласың. Әгәр инде шундый хыялы икән, артист булам дисә, бөтен без әтияне балаларыбызның теләкләрен ул кабул итәргә кирәк. Канатларын киссәк, ул миңа калса дөрес әтияне булмас иде. Сезнең яшәүгә дигән җырыгыз ул теге сезнең өчен генә түгел инде ул, гомумән бөтен татар кешесе өчен ул үзенә күрә бер тормыш девизыдыр инде ул, тормыш мәгънәсен бирә торган җырдыр инде ул. Гөлнур Айзат улова белән сезнең җеннәрегез килешкән бу җырда. Чөнки бит ул шулай булмаса, җыр буламый торгандыр. Әле бит яшәүгә җыры белән тукталып калмады Гөлнур апа белән безнең бик күп яшәүгәмнән соң шуны без аңлаштык бер-беребезне. Ул аңлады күңел халәтемне, иҗат халәтемне. Һәм инде ничә ел, бер 5-6 җырлар тупладык, бик матур җырлар. Яшәүгәмне килгәндә беләсезме, менә төнлә белән утырам, бер сәгать 11-ләр булгандыр кич белән. ВКонтакте шелтәренә SMS килә. Гөлнур Айзатулова. Сеңлем, наным, менә бик матур гына текстым бар, яшәүгәме дигән. Шул тыңлап кара әле. Сүз көйен дә үзем яздым. Мин ул ачтым да, көйен дә, шигырьләрне укыдым да, менә үземнән менә беләсезме, аңлап булмый нидер көч. Ул менә шунда ул җырны үземә алдым, Гөлнур апа җырлыйм бик матур дип, төпле булсын дип, халыкка җиткезерлек итеп булсын, әһәнле булсын дип, гомерле булсын дип шулай әйтештек тә, бер-беребез языштык та, дөрестән дә ул җырның амин дигән вакытына туры килгән күрәсең. Аллаһка шөкер, ул җырыбызны барысы да шуның хәтлек яраталар. Он миңа калса ул шуның хәтле гади. Кешенең күңеленә кирип, аның кире актарып чыгара, әйе. Бу урында мин сезне бүлдереп, берничә бу җырны тыңлаганнан соң социаль шәртләрдә язып калдырган кешеләрнең сүзләрен укып чыгыйм әле. Бу тамашачыларга да. Матур да җырлыйсың инде, йөрәккә үтеп керәсең. Гомерлек булсан дугач. Слушаю, подпеваю, плачу. Синең җырың йөрәкләрне өзеп төшерә. Трогайте душу, молодчина. Певица тюркско-российского масштаба. Менә шундый сүзләр сезгә. Мин буларны күчереп кенә алдым, фақат үземнең сүзләрем түгел, ләкин шуннан да шулай, кешенең күңелен актарып чыгара икән, рус телле кешеләрен бигрәк тә. Анда бит рус телле кешеләр дә язалар. Мин Камчаткада язам дигән, менә русча язганнар аларның Владимир өлкәсеннән Камчаткадан язган кешеләр булар. Димәк, менә безнең тапшыруның башында әйтелгән татарның күңелендә бикләнгән моң бәреп чыга дигән сүз җыры белән.
Мен мындай сорау бересим килә бу уңайдан. Рус телле татарларда сезне зарып көтәләр, яраталар. Күбесе белми икән әле сезнең тыйнаклыгыгыз аркасында иншин кибетен җирдән теге үтүк нашсакта сез җырламыйсыз бит, тансыклап кына җырлыйсыз. Барып чыгарга җыермыйсызмы? Мин аерым гына дип әйтмим, чөнки сез филармониядә эшләгәч коллектив дигән әйбер бар, аларның планнары дигән әйбер бар. Менә барга, менә шундый төбәкләргә барып татарлыкны уятырга җыенмыйсызмы? Без әкренләп кенә инде ничә еллар дәверендә милли мәдәният үзәге каршында филармония булганда, гомумән хәзердә без бөтен дөнья татар конгрессы эшләре буенча без чит илләргә дә, чит төбәкләргә дә үзебезнең татарларыбыз бөтен дөньяга сибелгән. Шуңа күрә бу эштә без эшлибез өймә. Шуңа күрә кая барсалар да мин бик рәхәтләнеп бер кайчанда бара алмыйм дип әйткән сүзем юк. Менә мөмкинлек булганча, ул андагы тамашачы үзенә күрә бер аерым бит ул. Аларның янып торган күзләре моңга зарыгып, сусап, безне һәрвакыт нинди җырчы барса да көтәләр алар. Чөнки тавыш аша, моң аша, җыр аша без аралашабыз. Әйе, алар концертларга килсәләр, нәрсә әзерләгәннәр микән, нинди күлмәк кигән микән, нәрсә җырлар инде бу тагын дип утырмай. Алар мәктәптән китеп, менә җыр тыңлап, синең белән бергә алар кичерә күтәреп алалар. Ис китмәле. Шулай булсын. Концерт димәктән үзегезнең концертыгыз турында әйтеп китсәгез иде. Кая була, кайчан була һәм ничек була? Инде минем исем алуыма бер ел үтеп китте. Үтеп бара икән инде. Инде шуң айдан быел менә 19 ноябрь көнне Алла берсә, иләребез тыныч булсын, барыбыз да сау булыйк. Амин, шулай булсын. Чулпан мәдәният үзәгендә, Казанда, әйе, үземнең сольный концертым була. Мин барлык тыңлаучыларымны, барлык минем иҗатымны яратучыларымны, барыгызны да концертыма көтеп калам. Нинди сюрпризлар ачып күрсәтмичә генә, нәрсәләр булырга мөмкин икәнлеген әйтсәгез? Гомумән, әлбәттә инде минем бит сеңелләрем дә җырлыйлар. Бер туган сеңелләрегез бар сезнең? Әйе, без гаиләдә 3 кыз бала, һәм инде алар җырлыйлар. Мен инде шушы концертым уңайыннан сеңелләрем апа, әйдәле безнең хыялларыбыз ашсын әле дип сәхнәгә бер булса да чыгып алыйк әле дип шундый хыяллар булган икән аларның. Без генәсендә сеңелләр дә чыгачаклар име? Әйе, сеңелләрем белән трио җырлыйбыз, Алла бирсә. Әлбәттә шулай инде кызым белән дуэтны, аны инде бик күп кызыгыз белән җырлагыз әле дип. Һәм инде мин бит үзем бу 1-2 ел эшләгән соңгы елларда филармониядә без бик кенә күп фильмнарда төштек, театраль концертлар эшләдек. Һәм шунда ачыкланды безнең Казан шәһәр филармониясе җитәкчеләре тарафыннан. Алар әйтәләр, Сирнә, син бик тә театраль кеше икәнсең. Синдә шундый актер сәләте ачылды. Сиңа берәр монолог, спектакльдән берәр үзек алып, мен тамашачыга үзеңне бүтән яктан ачып күрсәтергә дип мин программама керттем. Берәр монолог булса да, әйе, тамашачыга бүтән яктан. Әгәр әлбәттә кошата, мин бит инде профессионал актер түгел, үзем әгәр дә әтәләр икән инде корыдан күрнә икән ул сәләтем, мин аны бик рәхәтләнеп Иншалла шулай булсын. Күрсәтәсем килә. Шулай булсын. Рәхмәт. Сирнә ханым, бик зур рәхмәт тапшыруга килгән өчен һәм ул концертларыгыз, ул ачышларыгыз берәү генә булмасын, дәвамлы булсын. Амин, шулай булсын. Хәерле булсын. Инде тамашачыларга, безне караучыларга күңел тынычлыгы телим. Саулык телим. Һәр туар таңыгыз бары тик сөенечләргә, шатлыкларга бай булсын. Инде үземнең яраткан коллегаларыма тормышларыгызда уңай булсын, җырларыгыз булып торсын, тавышларыгыз яңгырап торсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт чакыруыгызга. Җыр халык күңеленең көзгесе дигән бик тукайыбыз. Шул көзгә бер кайчанда тыныкланмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.